Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Тәулек ішінде республикада 9 кешедә коронавирус ачыкланды, шуларның 3-се Чаллыдан. Ана капиталына ия булган гаиләдә 3 яшькәчә балалары булса, һәрбер балага 5000 сум түләнәчәк, указга кул куелды. Сидоровка бистәсендә безнең ишек алды программасы башланды. Биредә нинди эшләр башкарылачак, Эльвина Андрова сюжетында. Шолда COVID-19 белән авырның 3 яңа очрагы ачыкланды. Татарстанда соңгы тәүлек ішендә тагын 9 зарарлану очрагы теркәлгән. Шуларның 2-се генә читтән кертелгән, калганнары авырлар белән элемтәгә кергәннән соң яктырган. Бу хакта республиканың оператив штабында хәбәр иттеләр. Барлык инфекцияле кешеләр хастаханәләрдә, аларның хәле уртача дип бәяләнә. Үпкәгә ясалма вентиляциясе аппараты берсенә дә кирәк булмаган. 2 человека у нас от 18 до 30 лет, 4 человека от 30 до 50 лет и 3 человека от 50 до 60 лет. Все они являются жителями Республики Татарстан. С географической точки зрения, значит, это 4 человека из Казани, 3 Набережные Челны, 1 Альметьевский, 1 Высокогорский. Итого на сегодняшний день мы имеем 50 случаев в общей сумме. Медперсоналга айрым хезмәт шартлары һәм югары йөкләнеш өчен өстәмә түләүләр каралган. Бу максатларга федераль бюджеттан 10 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Апрельдән башлап 3 ай дәвамында коронавирус инфекциясе белән турыдан-туры эшләүче табиблар 80, фельдшерлар һәм шәфкать туташлары 50, кече медицина персоналы аена 25 мең сум акча алачак. Россия президенты Владимир Путин коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә халыкка ярдәм чаралары турында сөйләде. Мөрәҗәгать Россия субъектлары җитәкчеләре белән видеоконференция режимында узган киңәшмә барышында яңгырады. Ана капиталы алу хокукына ия булган гаиләләргә 3 яшькә кадәрге һәр балага апрель, май һәм июньдә ай саен 5 мең сум өстәмә түләүләр башкарылачак. Шулай ук июнь аенда 1 айга алданрак 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар булган гаиләләргә түләүләр башланачак. Вакытлыча эшсез дип танылганнар өчен түләүләр һәм пособиеләр исәпләгәндә президент элек эш урыныннан алынган керемне исәпкә алмаска тәкъдим итте. Бу күбрәк кешеләргә дәүләт ярдәме алырга мөмкинлек бирәчәк. Эшен югалткан һәм 1 марттан соң мәшгульлек хезмәтенә мөрәҗәгать иткән барлык кешеләргә Владимир Путин апрель, май һәм июнь айларында эшсезлек буенча пособиене автомат рәвештә минималь хезмәт хакы күләмендә 12130 сум түләргә тәкъдим итте. Ата-аналары вакытлыча эшсез булган гаиләләр якындагы 3 айда бәлик булмаган һәр балага аена тагын 3000 сум акча алачак. Прошу при этом сделать так, чтобы оформить пособие можно было бы максимально просто и необременительно в дистанционном порядке. Сейчас людям не до бюрократических формальностей хождения по инстанции. Поэтому прошу правительство также отработать механизм автоматического продления паспортов, водительских прав, других удостоверяющих документов не менее чем на 3 месяца. Шәһәрдән юл ябык, Түбән Кама ГЭС корылмалары буенча М7 автоюлында Кама-Аша күбердә ремонт эшләре башланды. Шуңа күрә юл йөрү өлеше вакытлыча ябык. Бу хакта Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Бирдә нинди эшләр башкарылачак һәм юл хәрәкәте озакка шикләнгәнме? Алдагы сюжетта. Ремонт эшләрен май бәйрәмнәрендә төгәлләргә ниятлиләр. Юлны реконструкцияләү кысаларында яңа асфальт катламыгына җәймәячәкләр. Юл коймаларын яңартачаклар, яңгыр сулары канализацияләрен алмаштырачаклар. Срезка старого асфальта и укладка нового асфальта. Помимо этого будет произведен ремонт железобетонных конструкций. Соответственно, поменяется количество ливневой канализации здесь и произведется их ремонт. Это будет произведено в одну сторону в рамках гарантийного обслуживания и содержания моста. Юлның каршы машиналар йөрү өлешен тулысынча ремонтларга планлаштырмыйлар дип билгеләп үтте проект җитәкчесе. Шәһәр ягына юл капиталь үзгәрешләр таләп итми, әмма чокыр ремонты барыбер башкарылачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күптән көтелгән төзекләндерү башланды. Сидоровка бистәсендә безнең ишек алды программасы буенча эшләр старт алды. Исегезгә төшерәбез, 2020 елда Чаллыда барлыгы 218 ишек алды төзекләндергә планлаштыралар. Беренче эшләрнең барышы белән хәбәрчебез Эльвина Андрова танышты. Җимерелгән юллар, тротуарлар, иске балалар мәйданчыклары. Буларның барысы да Сидоровка бистәсенең берничә йортында яшәүчеләр өчен үткәндә калып бара. Биредә шәһәрнең күпчелек микрорайоннарындагы кебек төп проблеманың берсе машина кую урыннары җитми.
Ишик алдын реконструкциялегенде халкының әлеге зорына айрым игътибар берилди. Yollarını yakşırtalar, maşinalar koyarga urunlar yasıylar bitinde. Balalarga участок dediler, oyun участок indi. Ремонт bir вакытта 6 ишик алларында башкарыла. S6, S20, S26 магистраль урамындагы 18-нче һәм 20-нче йортлар ишик алларында һәм Гвардия урамындагы 4-нче йортныкында 30дан артык техника җәлеп ителгән. Здесь будут дополнительные парковочные места устраиваться, замена покрытия асфальтобетона, покрытие тротуара, замена освещения и новые дорожки в игровой зоне, новые площадки игровые. 2 атна дәвамында асфальт-бетон катламын алмаштыруны төгәлләргә планлаштыралар. Оннан соң калган эшләр башланачак. Төзүчеләр шәһәрдәшләрдән ишек алларыннан машиналарны алуны сорый. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Коммуналь хезмәтләр өчен түләү, кирәк җиргә акча күчерү, кибеттән товарга заказ бирү эшләрен онлайн рәвештә башкару үз изоляция режимында бигрәк тә мөһим. Әмма өлкәннәрнең күбесе интернет шелтәреннән куллана алмый. Шәһәрдәшләрне компьютер белән эшләргә өйрәтү өчен өлкән буын университеты эшли. Бүгенге вазгыятьне исәпкә алып, уку дистанцион рәвештә оештырылган. Өлкән буын университетында bir төркем дистанцион укый. 10 кеше онлайн рәвештә финанс грамоталыгына өйрәнә. Өлкән яшьтәгеләрнең күбесенә уку мөмкинлеге бирү өчен тагын 2 төркем булдыру планлаштыралар. Һәр эш көнне укучыларга мөстәкыйль рәвештә өйрәнү өчен электрон почтага яңа материал җибәрелә. Шуннан соң социаль шелтәрләрдә оештырылган әңгәмә ярдәмендә дәрес үткәрелә. Ул 2 сәгать дәвам итә. Сегодня, тогда, когда пенсионеров могут обмануть, мошенники, здесь обучают правильно пользоваться банковскими картами, где ими можно пользоваться, какую информацию можно давать, какую нельзя, как пользоваться правильно порталом госуслуг. Это ведь очень важно. И самое основное, и направление университета нашего 3-го возраста как раз и направлено на то, чтобы наши пенсионеры были в курсе в жизни всех событий. Ел сайын университетта 1000-гә якын укучы белем ала. Иң популяр юнәлеш компьютер белеме. Кызыксынган темалар сойлап алына, шуннан соң финанслау бүлеп бирелә. Финансирование у нас идет из 3 источников по поводу этого. Это Российская Федерация, Пенсионный фонд Российской Федерации, это президента, грантские деньги президента Российской Федерации и президент Республики Татарстан. Это у нас 3-й источник. Проектның максаты өлкән буын кешеләренә уңайлы тормыш шартлары булдыру. Проектта катнашу өчен компьютер кирәк, пенсия яшендә булу һәм эшләмәү мәҗбүри шартлар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Альфа-клиник медицина үзәгендә белгечләр эшләвен дәвам итә. Куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән, пациентлар арасында элемтәләр бетерелгән. Дәвалану бәяләре апрель ахырына кадәр үзгәрмәячәк, акциялар озайтылган. Альфа-клиник үз сәламәтлегенә ныгыту өчен менә дигән мөмкинлек. Альфа-клиник. До 15 апреля. Проктолог плюс диагностика со скидкой 44%. Альфа-клиник. Лечение геморроя без боли, без операции за один сеанс. Телефон в Челнах 200 ровно 222. 200 ровно 222. Бу сезгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сектор приз на барабане. И вы выиграли автомобиль! Мы, команда ОСАГО-24, запускаем бомбическую акцию. Застрахуйся и выиграй новенький Hyundai Solaris, 11-й iPhone, огромный HD-телевизор и много других призов. Оформи ОСАГО и забирай автомобиль! Акция действует до 30 сентября. Подробности об организаторе, правилах проведения, количестве подарков, сроках, месте и порядке их получения на сайте www.osago-24.com.